Менә әлеге зур матур бина 1873 елны төзелгән. Ә инде очрашуларыбыз шәһәр җитәкчелеге белән. Сегодняшняя наша встреча послужит каким-то неким стимулом и некой возможностью для дальнейшего развития нашего сотрудничества, для того, чтобы культура, традиции, самые лучшие традиции сохранялись, развивались и приумножались. Татары здесь живут в мире в согласии со всеми народами, которые здесь есть. И очень приятно то, что очень большое количество татар здесь имеют глубокие корни, свою историю, но и очень бережно относятся к истории. Әйе, бу хакта кабат-кабат ассызыкланды һәм делегация Троицкий шәһәре буйлап сәяхәткә кузгалды. Милли шура рәисенә сәүдәгәр рәтләре Яушев йорты бер туган Яушевларның сәүдә пассажы шәһәрдәге беренче татар китапханәсе кебек архитектура һәйкәлләрен күрсәттеләр. Без аларның һәммәсе хакында җентекләп сөйләрбез әле. Бүген исә берничәсе турында. Бөек Ефәк юлында нәкъ менә Казакъстанга таба Чиләбедән 130 чакрым ераклыкта Троицкий каласы урнашкан. Бүгенге көндә монда 7000нән артык милләттәшебез гомер итә. Билгеле инде әлеге шәһәрнең тарихы безгә бик кызыклы. Троицкий гомергә менә шушы безнең бай сәүдәгәрләребез белән дан казанган. Менә кыскача әлеге шәһәрнең тарихын сөйләп китегез әле. Тарихы башланды 1743 елда. Башта салынган кала шикелле, вращательная военная крепость пограничная. И одновременно функция крепости, Троицк выполняя функцию торгового центра, оказалась здесь граница Сибири, Урала и казахских степей, откуда стали приходить караваны и скот для продажи здесь. Вот. Ну а лучшими посредниками в торговле российских купцов и среднеазиатских оказались казахские татары, поскольку у них был опыт предпринимательства еще со времен Булгара. Они были более грамотные, коммуникабельные, могли общаться на всех языках, но и были единоверцами для восточных торговцев. И даже правительство поощряло переселение татарских купцов в Троицк. Так вот возникла большая община, и перед революцией мусульманское население города составляло 42%, но большая часть это были казахские татары. Мы можем посмотреть вот здания, которые здесь окружают нас, торговые ряды, которые, скажем так, заложила компания русско-татарских купцов во главе с Ратманом и купцом первой гильдии Гайсой Яушевым. Вот. А напротив вот торговый дом Абдулвали Яушева. Тарихи-мәдәни программаның чираттагы ноктасы мөселман һөнәри дини белем бирү оешмасы Рәсүлия мәдрәсәсе белән танышу. Рәсүлия мәдрәсәсе 1882 елда Троицкий шәһәренең Җәмигъ мәчете каршында сәүдәгәр Ибрай Алтынсарин акчасына ачыла. Мәдрәсәгә бөек дин эшлеклесе, мәгърифәтче Зәйнулла Расулов нигез салган. Әлегедән башлап 7 мәчет булган Чиләбе Троицкий шәһәрендә 7 мәчет булган. Монда булган электән үк мәдрәсә Зәйнулла Расулов укыткан. Бухарада укып кайтып, шунда мәдрәсәләр ачып, яңа методлар преподавание буенча монда шәкертләрне укыттылар. 10 елга кадәр монда мировой судлар булды. Аннан соң безгә бирделәр, менә без реставрация эшләп ачып ибәрдек инде. 2 ел менә уже шәкертләр монда укый. Бүген ничә шәкертегез бар? Бүгенге көндә 100дән ашы шәкерт бар. Шушы мәдрәсәдә монда очный һәм заочный укытулар алып барыла. Борынгы тарихыбыз татарысы, менә алар. Монда күбрәк татарлар торганнар, татар сәүдәгәрләре. Вот. А менә бу шуңакта тора бу йорт, менә даже токта бар. Булган монда торганнар Бакировлар, и байлар булганнар Яушевлар, конечно. Аннары Бакировлар менә. Әйе, менә шуның белән билгеле дә хөрмәтле тамашачыларыбыз, чынлап та Троицкида бик күп татар сәүдәгәрләре яшәгән. Һәм аларның бүгенге көнгә кадәр дә йортлары исән сау. Күбесе инде менә бүген дә хезмәт итә. Хәзер безнең каршыбызда Бакировлар йорты. Бүгенге көндә ул Тукай исемен йөртүче китапханә. 1912 елда Габдулла Тукай Троицкийга килә, казак далаларында кымыз белән даваланырга. Шул Троицкийда казак далаларында шушы Валлахи дигән шигырен яза. Мондагы һаваның хушлыгын, ак күмәчкә ягып ашарлык дип Валлахи шигырендә шулай дип язып чыгара. И
уйлый инде тазарырмын дип 13-нче елда үлеп китә. Тукайның исеме мәңгелек, озакламый Троицкидагы Габдулла Тукай бюсты урнаштырылачак. Дәвам итәбез. Татарлар гамәл стратегиясын тормышка ашыру максатыннан Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Троицки шәһәре активы белән очрашты. Чиләбе өлкәсе дигәндә, безнең монда 180 мең татар халкы яши. Хактан да менә Рәсәй күләмендә ул иң зур өлкәләрнең берсе, без аның белән ныклап горурланабыз. Хактан да мәдрәсәләребез бар, мәчетләребез бар, мәктәпләребез бар. Актив бар, халкыбыз бар, бергә очрашабыз, сөйләшәбез. Бик җылы очрашу, җырлашып та алдылар, мөһим сораулар да каралды, бүләкләүләр дә булды. Эш сәфәре исә иске татар зиратында урнашкан Зәйнулла Ишан Расуловның кабрен карау белән тәмамланды. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Троицки шәһәре, Чиләбе өлкәсе.